MTV. Татмус ТВ каналында Җырлавы тапшыру, дуслар. Ә сезнең белән бергәләп күңел ачачакмын. Мин Рифат Зарипов. Картадагы акча нинди тизлек белән бетсә, бер атна да шулай ук ялт кына узып та киткән. Шулай булгач, Җырлавы тапшыруын бергәләшеп, уйнап, көлеп, җырлап, биеп уздырыйк әле. Сүз уңаеннан гына әйтәм, бүген матурлык көне икән, дуслар. Матурлык көне булгач, мин дә үземнең иң матур костюмнарымның берсен киеп килдем әле. Ә инде уенда катнашыр өчен дә иң чибәр, иң гүзәл кызларны һәм баһадир егетләребезне чакырдык. Каршы алыгыз, безнең беренче уенчыларыбыз, алар минем уң яклап булырлар, Алина Әхмәтшина һәм Илшат Хамадиев. Хөрмәтле уенчылар, инде э, матур итеп җырлау тапшырына килеп җиттегез. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Аллага шөкер. Әйбәт. Болай булгач, шәп инде, дуслар. Э, монда командаларга бүлә, бүләчәкбез хәзер без сезне. Сезнең командага бер матур гына, кызык кына исем кирәк. Сезнең команданың исеме нинди, ничек булачак? Э, матур исем, белмим, матурлар булсын. Матурлар дигән. Әйе. Менә бит, Әйдә дуслар. матурчиклар. Матурчиклар. Без Ого! матурчиклар. Менә монда фикерләр ешайганнан артканнан арта, э, матурлар дип уйлаганнар ик һәм щиклар дип өстәделәр дә матурчиклар дигән команда була минем уң яклап. Матурчиклар командасы. Яшь җырчылар Алинә Әхмәтшина һәм Илшат Хамадиев. Икесе дә Яр Чаллы шәһәреннән. Алинә шомырт кара күзләрең дип җырласа, Илшат Сине мин яратам дип моңлана соңгы арада. Ләкин алар җырларны бер-берсенә багышламый. Илшат өйләнгән, Чаллыда яши, ә Алинә кияүдә түгел, консерваториядә белем ала. Һәм инде каршы алабыз безнең сул як команданы да. Илназ Гарипов һәм Чәчкә дуслар. Дусларым, матурларым, ни хәлләрдә яшәп ятасыз, исән-имин генә килеп җиттегезме? Аллага шөкер. Барсы да яхшы. Барсы да яхшы булгач, Аллага шөкер булгач, бу бигрәк тә менә лайк дигән сүз инде. Шулай ук командаларга исемнәр кирәк булачак. Сезнең як команданың да исемен атап үтсәгез. Э, беләсезме, без э, безгә уен башыннан аңлаттылар, менә күрше командага исем уйлап табырга дип. Без уйлап таптык, э, ул безгә икән, шулай бит? Әйе. Димәк, без уйлап тапкан исемне без үзебезгә кушарга тиеш булабыз инде. Кемгә чокыр казыйсың, шул Шул чокырга үзең төшәсең. Төшәсең. Без уйлап чыгарган идек, кабахәт бетте китте дигән команда. Кабахәт бетте китте командасы. Илназ Гарипов һәм Чәчкә. Бу тандем гаилә тормышының этаплары чагылышы. Башта яратам бетте китте дип җырлашсаң, соңрак Чәчкәнең кабахәтенә карап каласың. Чәчкә гаиләле кеше, ире белән Весна исемле кыз үстерәләр. Ә Илназ татар шоу-бизнесының асыл буйдак егете. Илназ, Ничә ел инде Татарстан синең өйләнүеңне көтә. Чәчкәдән үрнәк ал. Гаилә кыр, давай. Дуслар, бик кызык, бик оригинальный команда. Сез аны инде алар күрше командага кушарга уйлаган булган, әмма дә ләкин үзегезгә кала. Кабахәт бетте китте командасы белән матурщиклар. Алар әзер, без әзер, уенны башлыйбыз. Хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле дуслар, инде безнең беренче тур башланып киткәнче мин кыска гына аңлатып үтәсе килә безнең тамашачыларга һәм уенчыларыбызга әлбәттә. Экранда төрле биремнәр, төрле уеннар булырга мөмкин. Һәм инде урыннан кычкырмас өчен дә, торып басмас өчен дә һәрберегезнең үзенең билгеле сигналы булырга тиеш. Менә безнең матурчиклар командасы ничек кычкырырга тиеш икән, әлбәттә инде сезнең команда аңлатырга тиеш, ә инде кабахәтләр командасының ничек кычкырырга тиеш икәнен матурчиклар аңлата. Шулай булгач, Илназ, безнең бу команда. Чәчкә белән сөйләштек тә бер фикергә килдек. Чәчкә миңа э, кычкырып күрсәтте, камералар каршында кычкырмын диде. Э, без матурчикларга беләсезме нәрсә уйлап чыгардык? Ничек? Мин түгел, Чәчкә. Иха! дип Ого! Бик әйбәт, бик җайлы. Кычкырып та күрсәтик әле. Ничек була? Рәхмәт, Илназ. Мин Алина сиңа карагач, син шулай дип кычкырырсың, Юк, без бергә кычкырырга тиеш идек. Әйдә. Киттек. Иха! Иха! Сезнең команда үзенең тавышын билгеләде һәм сез дә шулай ук аларга күрше командага бер кычкыру тавышы уйлап табырга тиеш булачаксыз. Рәхим итәбез. Э, берәр ошаганрак берәр хәзер. Кабахәтләргә. Булдыра алабызмы? Әйдәгез бергә. Шәп. Әйдә. Бер, ике, өч. Чәчкәнеке әйбәт чыга. Дуслар, инде бездә э, уен э, күңелле, инде әле уен башланмаса да без уже иха белән трха итеп утырабыз. Әйдәгез әле беренче турны да башлап карыйк. Беренче турда безнең экранда барлыкка киләчәк өч сурәт. Шул өч сурәткә карап безнең командалар танырга тиеш була. Шушы өч сурәттә билгеле бер җыр исеме. Кайсы команда таба, таный, урыннан кычкырмаганы билгеле, аларның үзләренең сигналлары бар. Башлыйбыз. Игътибар экранга. Иха! Иха! Менә. Бик әйбәт. Мин онытканмын. Бик әйбәт. Әйдә, мин сиңа төртәм, ә син ырга дигәндә. Җыр, нинди җыр бу? Эшләпә. Өчкә хәтлек саныйбыз. Эшләпә, трамвай, Бәләкәй бу кыз. Асаф Валиевның ниндидер җырын ашаган. Асаф Валиевның ике. Трамвай, тукта, трамвай, нинди... Трха, Без җавап. әйттек бит, әйттек. Трамвайчы кыз. Молодец, Илназ, трамвайчы кыз, әлбәттә. Мондай Әйдәгез, барысы да дөрес булсын, без аларга бирәбез. 10 баллны. Әйе, без барып җиңәбез. Ә, Менә монда дуслар шундый урыс әйтмешли уверенлык шундый көчле, Илназ без барыбер җиңәбез дип утыра. 10 баллны тигез итеп бүләбез дә. Алар Юк. белделәр, алар Бишәр, белделәр. 5 бишәр балл Бездән сезгә, сорамадыгыз. 5 балл сезгә була. Күчәбез чираттагы икенче сорауга. Картиналар нәрсәне аңлата? Нинди җыр бу? Иха! Трха! Тукта. бәләкәй Кайсы кыз. командадан тизрәк сигнал килеп җитәр икән дип мин саный башлыйм һәм 3 секундтан без күчәбез җавап булмаса чираттагы Рифат, Ау, әзрәк кенә белгән төслебез. Ләкин әзрәк кенә подсказка кирәк. Булчак. ниндидер җыры Ландыш Нигъмәтҗанованың. Ландыш Нигъмәтҗанованың кызы календарны ерткан. Шундый җыр булса, дуслар, сез безне карап утырышлар, иха дип көлеп тә бәлки куйгансыздыр инде. Андый Тагын- җыр юк тагын икәне әзрәк билгеле. булышырга Ландыш кирәк, Нигъмәтҗанованың нинди җыры бар? Календар, айлар, еллар, атналар турындагы нинди җыры? Нәрсә дип җырлый Ландыш? Ландышка шалтыратырга ярыймы ул? Шулай итеп, дуслар, инде без бу өч картинада да җырны таба алмадык. Бу Ландыш Нигъмәтҗанованың бер атна дигән җыры. Менә эх икәнен беләбез. Күчәбез чираттагысына. Монысын инде аңлатмыйча да сез бик яхшы аңларга Тавыш, тиешсез. Илназ Гарипов. Тукта, вакыт. Менә бит, менә. Илназ. Чәчкә Чәчкә. булыш. Мин тырха дидем уже. Илназ, син бит җырны җырлап бирдең бит инде. Тукта, юк, тукта. Кем җырлый әле? Салма мине, салма мине утка. Дөрес җавап, дөрес җыр, дөрес. Кем башкара? Раяз. Раяз Фасыйхов. Афәрин, молодец. Раяз Бу Илназ Фасыйховның Гариповның җыры түгел Тук- Без шикелле. синеке дип уйладык. Вакыт. Син минем соңгы Шулай Тукталыш. килешә бит, әйе. Дуслар, монда һәркем үзенең җырын җырлап та җибәрә ала, чөнки картиналар бәлки шуны да аңлатадыр. Ә без дәвам итәбез. Акчарлак. Кызык монда. Икеле куйган. Монысы бит инде билгеле ап-ачыктан ята. Моны инде уйлап та торасы түгел. Моны тотасы да яки иха, яки трха дип кенә кычкырасы. Дәфтәр. Без Менә- дөрес җавап бирер өчен сүзне Акчарлак. Иптәш Хамадиевка бирәсез килә, дә? Әйе. Кабахәт бетте китте командасына бирәсез. Кабахәт бетте китте командасы. Кем дип уйлый? Нинди җыр дип уйлый? Рифат, синнән булышлык кирәк. Моны бит инде билгеле менә Акчарлак дигән гәҗитне безнең чыгара. Кем? Акчарлагым минем. Җырын түгел, гәҗитен кем чыгара? Соңгы Так. кыңгырау чыңлама. Әйе, кем? Кем ул? А, Габделфәт абый. Һәм Габделфәт абыйның җырыннан нинди җыр булырга мөмкин? А. Иха! Так. Габделфәт Сафинның җыры, да? Әйе. Икеле куйган. Так. Габделфәт абыйның популяр җыры менә язып куйган Чехов дигән. Үз Ш хәрефе кергән, укучысын димәк. Яратып, яратып, тарататам. Андый җыры да бар икәнен инде тамашачылар да, сез дә без дә бик яхшы беләбез. Ансы өчен молодец. Илназ. Без икәү, без икәү, А. пар килгән дияләр. Менә икеле куйган бит. Афәрин, дөрес, картиналарга карап, әлбәттә, шундый җавапны мин көткән идем һәм тамашачылар да шуны көткәндер дигән нияттә калабыз. Әлбәттә, Габделфәт Гәҗит Сафин. нәрсә, гәҗит. Ә, все аңладым, все, все, все. все булды, Чияләр, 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 дуслар. Шулай итеп, дуслар, без инде беренче турның ахырына якынлаштык, матур гына ерып чыктык дисәк тә була. Сезнең команда соңгы җавапны әйтеп, үзегезгә 5 балл тупладыгыз, Илназ. Шатланырга Әйбәт. мөмкин. Тырха дип көлергә мөмкин. Иха дияргә ярый. Нишләсәгез дә ярый. Ә без күчәбез икенче турга. Дуслар, шулай итеп без инде икенче турның беренче уенын башлаганда экранга игътибарларны юнәлтәбез дә һәм беренче сүзне карыйбыз бергәләп. Ант, ант сүзе нинди җырлар Ант итәм мин сиңа. Миңа миңа ант итәсең. Габделфәт абый сәхнә хәтерләтә ул нәрсәгә. Габделфәт абыйда бер бардыр. Ләкин дөрес җавап түгел. Ант сүзенә нинди җырлар бар? Илшат Хамадиевның җырыдыр бу. Ант итәм. Ну, бу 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 сүзгә Юк, бик күп. күчәбез чираттагы сүзгә. Син. Син. Илназ. Илшат. Чәчкә, Алинә. Ан. Син, син, ан. Әйдә, Илшат, безнең командада син баш, мин матурлык өчен торам, уйла. Син Юк. если что. Может, син аттыр ул. Менә хәрефе ялгыш тора. Син ан. Күчәбез чираттагы ашмады. Ашмады сүзенә безнең Ә, синең атың ашмады. Ан. Туктап торды, атың чапмады. Китмәде, Ашмады. бармады. Килеп Ашмады. төшмәде. Ашмадыга да җавап юк. Күчәбез чираттагы сүзгә. Монда инде хәзер ә, җыр үзе Әкрен генә Тулаем язмача. пәйда. Язылып куя инде. Елама. Елама, ярсыма, ул түгел инде. Илназ, елама ярсыма, дөрес. Елама, ярсыма. Сезнең бит- Син үзең гаепле барсына Радик Юльякшин, Элвин Грей. Менә бит, әлбәттә, балларны өстәр өчен беренчедән "Е-хо" дип кычкырырга кирәк. Әйе, дөрес. Е-хо дип алар Әй, менә кычкыра. гаепле. Ә сезнеке? Хо! Менә бит. А, Ура! Безнең ул а, кычкыру өчен чәчкә җавап бирә. Аңлашылды. Җавап дөрес микән, юк микәнен хәзер әйдәгез җырны тыңлап карыйк әле. Син үзең гаепле барысына. Ярдәм кирәк булса сорау. Ярар, если что. Ярдәм Если итүчеләр что, бар. Әйе, без сезнең Без өчен. әйтәбез, Ха, дип кабахәтләр, кычкыра алабыз. ярдәм, пожалуйста. Күчәбез чираттагысына. Яныма. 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 Нинди җырда булырга мөмкин? Яныма. Кил, кил, яныма. Татар халкының түгелме? 80% яныма дигән сүз. Әйе. Җыр матур, әлбәттә, ул түгел. Күчәбез чираттагы сүзне. Сине көтә. Сине көтә. Яныма. Сине Яныма көтә. сине көтә. Менә монда җырда язып була. Сине көтә яныма. Бу Сине көтә. Сине көтә сүзенә. ара якын түгел, сине көтә күңел. Кайчы иркәм, кайчы яныма. Дөрес булса мин Кем? О, дөрес. Чынлап дөрес әле. Якын түгел, әй, әй. Менә бит чәчкәдә уянып китте. Тряпка дигәч, Илназ җырлап бирә. Ара якын түгел. Салават абый Фатхетдинов. Ул да җырлады, автор да Ришат җырлады, Фазлыәхмәтов. соңгы арада Ришат Фазлыәхмәтов бик матур итеп, бик оста итеп башкара бу җырны. Җыр дөрес микән, юк микәнен хәзер тыңлап карыйбыз. Хәзер Ринат Рахматуллин булган булса. Кайта туган ягыма. Ара якын түгел, сине көтә күңел. Кайчы икән, кайчы яныма. Бик зур рәхмәт. Сез нишләп елмаеп көлеп утырасыз? Алар бал туплагангамы? Алар кабахәтләр там. Әй, Кабахәт. Нишләсәләр дә килешә дисез инде. Шуңа күрә сез дә Хәзер без үзегезнең җиңәбез. Алина, Менә- кычкырасың. Әйе. Мин әйтәм. Әйе, син әйтәсең, мин кычкырам. Әйе. Монда ярышырга кирәк. Әйе. Ә, шулай Бәлки мени? сез белмәгәнсездер. Без аңлап бетермәгәнбез икән, әйме? аңлап бетерер өчен күчәбез чираттагысына. Юк. Юк. Юк, юлларыма каршы чык. Юк, тукта, юк. Тагын дөрес түгел инде. Ишетәсеңме? Бәлки синең юнәлешең дөрес, сезнең командада әз генә Юк, уйлап тукта. җавап бирсә. Юк, юк. Кычкырырга әзерлән. Кирәк Юк сүзенә үзем дә тук. Шуңа күрә күчәбез икенче сүзгә игътибар. Юк. Ташлама. Юктан соң ни сүз килә? Не ташлама. Әнекәй. Иха! Менә бит, менә бит. Иха! Иха дигәч, изе күңелләр күтәрелеп китә. Ә, изге Әнкәй, дога. ташлама мине изге Догаңнан догаңнан. ташласаң, әнкәй, Изге догаңнан мин бәхетле булалмам. Ай, молодцы! Шул дип уйлыйсыз инде сез, әйме? Ә ул түгелмени? Менә ул түгелме икәнен, ул микәнен тыңлап карыйбыз. Умеем. Догаңнан ташласаң, изге догаңнан мин бәхетле булалмам. Менә бит, Салават абый сезгә ярдәмгә килеп, үзегез дә башны Иртәрәк эшләткәч. әйткән булсаң, монда ярышырга кирәк икән. Юк, без Безнең сезгә булыша башладык. Без Салават теге- абый без- дидек. без сезгә- Юк, юк. Әйе, всё, Без җавап ярар. бирмибез. Алар Дөрес бит- җавап сездән һәм баллар да сездә. Ә без дәвам итәбез. Мут. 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 Фирдүс Иха! Менә бит, әз генә 2 секундка булса да Без соңар булса Мин да бу сүзнең кычкырабыз. Нәрсә икәнен белмим. Бу мин Фирдүс Тимаевның җырында ишеткәнем бар бу Ага. сүзне. Мин аның нәрсә икәнен белмим. Нинди но җыр әле ул? Мут яшьлеккә ничек әле? Син белән Яшәп дидең, әйт. калыйк. Янып Әйе, әйе, калыйк. всё, гомер үтә. Гомер үтә, әйе. Фирдүс Тимаев. Менә бит, менә Илназ күрдеңме син моторчиклар командасын уятып җибәрдең бит әле. Алар да Күңелсез, Юкка Рифат, уяттың үзебезгә генә, без чәчкә белән уйнап утырабыз. Просто күңелсез. Шуңа күрә. Менә Фирдүс Тямаев микән, Салават микән, Габделфәт микәнен хәзер инде җыр белән тикшереп карыйбыз. Гомер үтә, Нигә үтә? Кешелек Кешелек уйга салып, сәгать суга. гомер үтә. Гомер үтә, гомер үтә, җырлау кинең вакыты да үтә. Шуңа күрә, дуслар, балларны сезгә бирәбез. Дуслар, инде шушы ритмны төшермичә бергәләп, шушы энергия белән, шушы көч белән без инде икенче турны ерып чыктык. Дуслар, без җырлау тапшыруын дәвам итәбез һәм инде бездә өченче тур. Бу турны мин үзем дә яратып көтеп алам. Экранда пәйда булачак артистлар, алар буталанган, аларның йөзләре кушылган. Менә шушыны танып, кем икәнен әйтә аласыз икән, әлбәттә, 10 балл сезнеке дигән сүз. Мин үзем дә рәхәтләнеп, сезнең белән бергә көлеп карап утырырга әзер. Карыйбыз. Так, Бу Иха. Иха. Иха булгач, сез сүз сезгә. так. Монда кемнәр белән кемнәр? Салават Миниханов мы бу? Салават Миниханов. Һәм Костюм. һәм кемнәрдә әйтергә кирәк? Һәм кем? А, һәм Һәм кем? Гөлназ Сафарова. Юк. Шаирым Гөлназ Безгә Сафарова. безгә булыш, булыш. Бу Якташыбыз. синең якташыңда булып чыга, е, дөрес. Ага, Чаллыда. Дөрес. Чаллыда. Ике җырчы егет буталган. Киеменә карап, костюмына карап Салават Миниханов икәнен бик яхшы Әгәр- таныдыгыз. Һәм икенчесе кем? Әгәр Кем? Икенчесе Җырлый. ике Якташыбыз. җырчы егет буталган икән, без монда катнашмыйбыз. Юк, Чираттагысында син дә бар, Илназ, катнашырга туры киләчәк. Марат түгел. Кем соң инде? Эльмира Сөләйманова белән дә бергә матур дуэтлар җырлап йөриләр. Руслан Галимҗанов. Рамил, Рамил, Рамил Рамил. Галимҗанов. Дөрес җавап. Галимҗанов. Сулейманов. Рамил Галимҗанов. Әйтәм, күзләре А, шундый. всё, Әйе. әйе. Гади. Дөрес, дөрес җавап, әлбәттә, балны сезнең командага бирәбез. Чөнки Илназ алар тырха дип кычкырганнар иде. Ярар, ярар. Әйдәгез икенче рәсемгә дә күз салып алыйк әле. Әйдә, иха дип кычкырырга иде. Тырха дип кычкырды. Чәчкә танышмы? Әйе. Кемгә ошаган? Яртысы мин, яртысы Яртысы син, яртысы Нагимова түгелме соң? кем? Нагимова түгелме соң? Түгелме соң, бәлки Навирны дигән сүзләр безнең артта кала. Төгәл җавап Чәчкә Нияз, һәм Нияз Җәләлов дип әйтмәкче идем. Бу мин Чәчкә. бәлки сезнең җавап бардыр. Чәчкә дә кем? Эльмира Нагимова. Эльмира Нагимова. Әлбәттә, Чәчкә һәм Эльмира Нагыймова. Менә бит инде. Алина Чәчкә Даутова ниһаять ошап тора бу. үзен экраннан таныды. Мин андай алай матуррак икән. Кара әле. Мин матуррак икән. Күчәбез чираттагысына. Әйдәгез. Ошаган икән, кстати. Иха! Мине карап та өлгермим, молодец. Так. Иха дип кычкыргач, инде игътибар Ә, бу сезгә. Ризат Рамазанов белән Элвин Грей. Элвин Грей. Әлбәттә. Менә бит. Радик, Радик Юльяхин, Танец ун ел по элек лезвию. нәкъ шундый иде, кстати. Менә Бәлки, мондый. бәлки минем Синең кебек. күргән булмады. Күчәбез чираттагысына. Ха. Сезнең команда алданрак кычкырып Әйдәгез өлгерде. аларга бирәбез, аларга. Так, э, Э, Моны нәрсә уйлыйсың инде, Илшат? Усмановка ошаган. Азат, Азат Ха! Син яхшы Юк. әле, бәлки. Юк, юк. Ну бит инде. Әйдә тагын бер. Кем бу? Кем? Әйдә тагын бер. кычкыр. Анвар. Тагын. Анвар Юк, син Нурга- кычкыртыр, ха дип. Ау! Тыңлыйбыз. Филүс Кахиров белән Әнвәр Нургалиев. Дөрес, дөрес җавап, дөрес. Сез кычкыруын алдан кычкырасыз, җавапны дөресен алар әйтә. Шуңа күрә э, гаеп миндә түгел, беркемдә түгел гаеп. Дәвам итәбез. Әйдә, алар, алар, алар. Так, Мира Айгөл Рамазанова Мин белән. берсен генә Айгөл таныдым. Рахимова Әйе. и Айгөл Рахимова и һәм Зинира Рамазанова. Айгөл икән син, каян таныдың? Әлбәттә дөрес. Айгөл Рахимова һәм Зинира Рамазанова. Менә бит, менә башны эшләткәч, карагач, игътибарны юнәлткәч, җавапларны алабыз. Шулай итеп, дуслар, өченче кызык турыбыз ахырына якынлашты. Һәм дүртенче иң татлы, иң баллы, иң матур, иң энергичный турыбызга күчәбез. Вәгъдә ителгән дүртенче турга керәбез, дуслар. Э, игътибарлырак булсак иде дип әйтәсе килә, өстәп куясы килә. Хәзер экранда клиплардан өзекләр булачак. Сезгә бары тик клипны карап, нинди җырдан икәнен генә әйтергә кирәк була. Баштан клипны җырсыз карыйбыз, көйсез, моңсыз, сурәтен генә. Аннан инде җырлар куеп карарбыз берничәне, менә шуның кайсы туры килгәнен табарга. Карыйбыз. Карыйбыз. Миңа бу клипның ссылкасын җибәрегез әле. Бу татарда мондый клиплар бармыни ул? Әлбәттә, бар, Илназ, бар. Телевизор Әйдә. карасак, Ә, бу менә. егетне беләм мин. Менә хәзер Беләм. сүзсез генә, көйсез генә карадык. Хәзер сүз көй белән тыңлап карыйк әле. Кайсы җырга туры килә икән һәм кайсы дөрес була? Яратырга кирәк. Яратырга кирәк. Юк, менә анда дуэт җырлый. Да, дуэт җырлый. Яратырга кирәк диде, чыгып китте кире. Э, Бусы микән, чираттагысы микән тикшерәбез. Әйт минем җаным, һәр сүз саен җаным дигәнгә. Юк, бу җыр аю турында бара диш. Бу аю, аю дигән сүзләр. Һәм соңгысы. Беренче аю. Үтәрләр ялгызым, синсез барлык дөнья югалтачак ямен, оныта мәхәббәтне. Бу юк, бу- әгәр төп герой шушы егет булса, теге Менә шушы бугай бу. Дуслар, инде э, сурәтләрне карадык, җырларны тыңладык һәм фикерләргә генә кирәк. Кабахәтләр командасы сезнең ничегрәк уйлыйсыз? кабахәт бетте китте. Кабахәт бетте китте. Чәчкәгә бирәбез. Чәчкә әйтә хәзер. Ул сезгә барсын да әйтә. Уйлыйбыз. Өченче вариант туры килә кебек инде, өченче вариант. Өченче вариант дип уйлыйсыз. Беләсезме нәрсә өчен? Чөнки клип та аңлашылмый. Менә соңгы соңгы җырдагы сүзләр дә аңлашылмый. Ә, клип җырга туры килергә тиеш. Тавышы да туры килә кебек менә өченчесе. Сезнең фикер белән килешеп торабыз әлегә һәм сезнең фикерне дә тыңлап үтәсе килә. Белмим. Ничек? Берсе- Обязательно берсе туры килә инде Берсе монда. дә мөмкин. Берсе туры килгәнен тамашачылар да белә. Кайсысы туры килә? Беренче түгел инде. Беренче түгел. Икенче дә түгел. Димәк, өченче. Өченче, димәк. Дүртенче. Монда Өченче. ике җавап, икесеннән дә өченче дигән җавап булды. Мин үзем дә белмим кайсысы икәнен, шуңа күрә тикшереп карыйбыз. Әйе. Менә бит, менә бит. Илназ, күрдең? Барысы да туры килә. Менә шушы егеттән өйрәнергә кирәк. ничек клип төшерергә. Командаларга мин бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Инде сезнең э, җаваплар дөрес булды һәм 10 баллны төгәл кыл урталай була бездә. 5 балл сезгә, 5 балл сезгә була. Әйбәт. Сез канәгатьме? Юк. Юк булсагыз, Юк, без- күчәбез чираттагысына. Менә бу нинди клип икән, нинди җыр икән бу? Бу бик э, Да, хисле бик, җыр әйе. кебек. Суган Бик, томашалар. әйе, Эх, кода, кодачаларга туры килә. Хәзер җыры белән бергә Сез тыңлыйбыз. кайдан Җыры табып белән. бетерәсез шундый мәхәббәт сценалы клиплар? Аңламасаң бәлки белмәс идем, җирдә мәхәббәтнең ни барын. Уйлыйбыз, уйлыйбыз, тыңлыйбыз, фикерлибез. Ага, берсе Матур булды. апай. Минем башымда ботка. Башта ботка булса, чираттагысы карыйбыз. Сине сөйгән Янганда көйгән идем. Юк, юк, бу түгел. Чәчкә ул түгелме? Юк диләр. Рифат, мин барыбер кода кодачалар җырлап китәм. Менә дуслар, кемгә нәрсә? Бәлки бу минем соңгы тукталышымдыр. Дәвам итәбез. Югалтасым килми сине, бәгырем, таш түгел минем. Күңел җәемә кар ява Менә, алган да салган, менә, самый килешкәне шушы. Фәрештәләр сыман алма сорау куеп, җавапларын табыйм каян. Югалтасым килми сине, бәгырем, таш түгел минем. Бу дуслар, кызык фикерләр бик күп. Караган саен көләсе килә, әйме? Менә тамашачыларның фикере нәрсә икәнен без аларын да сизсәк, ох, без сезнең белән. Уйлыйбыз. Һәм әйтәбез дөрес җавапны. Без уйлыйбыз беренчесе. Беренче. Без Беренчесе. дип. Беренчесе туры килә дип саныйсыз, әйме? Ага. Ага, беренчесе туры килә кебек, ансы салмаграк иде менә шундый. Ага. Икенчесе, өченчесе Килешмичә ни булдыра өчен алмый. туры килми? Ну, өченчесе нык килешә иде. Нәкъ Ну, заманчарак. Хәзер өченчесе Ансы- Ә булса, клибы заманча. Икенчесе- көлеп үләчәкмен. Кабахәтләр Тәпче әйтерләр дип аларга балык калдырмакчы идем. Икенчесе ир-ат кеше җырлый иде бугай. Әй, әй, әй. Килешми кебек. Белмим, миңа менә беренчесе ничектер. Ха, өченчесе булып чыга. Теге басып тора. Абзый. Дуслар, моны мин дә белмим. Моны бары тик экран гына күрсәтәчәк. Бит минем гомер буе Әйтәм бит, беренчесе. Юк, мин нәрсә куанып торасың, алар да бер дигәннәр иде. Әйе шул. Син булмасаң, бәлки белмәс идем Җирдә мәхәббәтнең мин барын. Нәсимә Дәүләтованың Соңлап тапкан ярым дигән җырының клибы булды бу. Бу уенда да инде сез дөрес җавапны әйтеп, тагын бишәр балл тупладыгыз. Шулай итеп, сезгә дә бишле, сезгә дә бишле. Күчәбез соңгысына. Башкирия. Башкирия. Это тебе Бу нәрсә диләр? Бу кем әле бу? Ит. Ит бу. Бу ит турында Бу җыр. кыз, бу кем кибет. белгәнен Ходай гына белә кем булганын. Ә бетте дә. Бетте дә. Хәзер инде көй белән, җыры белән бергә тыңлап карыйк әле. Сибеп тора йөзем, син шуны беләсеңме? Иңеңә таянып синең янәшә барасым килә. Шуңа Күзәтә дә янәшә барасың. Җәвит абыйның матур клибы, әйме, Без иткә ит багышлап турында төшерткән. көтәбез җыр. Башкортча җырларга тиеш. Әйе, менә мин дә шундый. Сине, син генә, син генә хыялымда, кайларда гына йөрсәм дә Һинд син дияргә генә тиеш. Һинд, уйларымда. һинд. Сине, сине, син генә, син генә хыялымда, кайларда гына Иткә багышлап. Бу ит сатучы шулай шулай. Син генә хыялымда. Ашыйсы килгәндә аш вакытта иткә дә җырлыйсы килә, син генә хыялымда дип. Шуңа күрә бернинди гөнаһасы юк. Бәлки ул да булырга мөмкин. Ә безнең әле тагын бер вариант бар. Назлар булып челтерәгән, син минем бәхет чишмәм. Янәшәмдә син булганда, сагыш күңелемә төшмә. Назлар булып челтерәгән. Командалар, инде аңлашылды, нинди җавап бирергә кирәк икәне. Клипларны карадык, таныдыктыр дип уйлыйм. Сейчас. Хәзер кабахәтләр башта әйтәләр. Кабахәтләр әйтсеннәр, сез әйтсәгез дә бернинди дә гөнаһасы юк, кайсыгыз дөрес җавапны әйтсә дә. Без уйлап бетерәбез. Дөрес җавапны дөресен генә әйткәндә, ләкин Чәчкә җавап бирсә, мин гаепсез булып калыр идем. Илназның логикасы өчен мин инде күптән аларга 10 балл биреп куяр идем, ләкин андый тур юк. Юк, мин гомумән ит күрсәткәндә кода кодачаларны куярым. Әле дә Кайсы клипка, кайсы җырга туры килә? Җавап. Дөресен әйткәндә берсе дә туры килми. Берсе туры килми, андый фикер дә кабул ителергә Шундый мөмкин. кыен. Ну яра, мин гаепле булсам булам инде. Мин уйлап өченче вариант дип. Өченче вариант дип уйлый Чәчкә. Һәм сезнең команда Без шуны Бездә уйлап шул утырган ике, идек. Ике, өч. икенче, Мин өч дигән идем өченче. башта. Бәлки берәр Бәлки беренчедер. Нишләп Җәвит абый? Ит сатканда шул сатучы җырлыймы анда берәр Җәвит абый апа? Башкиридан бит инде. Ә, әйе. Уйлагыз әле. Җырлыйдыр, Бәлки әйе. сез бер дип әйтерсез. Бәлки бер дип әйтерсез, бәлки ике дип әйтерсез, бәлки өч дип әйтерсез. Җавап биреп карыйк инде. Җавап? Булсын, юк. Ике. Әйдә, әйдә, кызыклык өчен. Кызык булыр өчен генә җавап Әйе. ике дип әйттеләр. Кызык булыр өчен генә җавап өч дип әйттеләр. Шуңа күрә тыңлыйбыз. Сине, син генә, син генә хыялымда, кайларда гына Дуслар, күрдегез? Әйттем бит, иткә гашыйк булган дип. Син генә уенда дип. Ул ит ашый. Безнең татар халкында шундый сүз бар. Уеннан уймак чыга диләр. Чыннан да уйнап кына әйткән сүзгә таш өстенә туры килдегез дә 10 баллны алып та куйдыгыз. Чыннан да әйтәләр бит женская интуиция. Женский интуиция дә бардыр, барысы да бардыр. Хатын-кызлар гына шулай дип әйтә. Бу турда 10 баллны сез аласыз. Ә сезгә менә шулай. Афәрин. Ә сезгә Шмоки, шмоки дип кенә әйтәсе килә. Миңа түгелдер инде. Бу алдан кычкырган Чәчкәгә. Иң мөһиме катнашу. Әйе, җиңмәгән кеше барсы да шулай әйтә. Безнең бу як команда инде башка төрле сайрый башлады. Баштан әле уен башланганда безгә э, көндәшчеләр бик э, Әле ничек без дип сезгә әйткән иде? фора биргән идек бит. Илшат. Без барыбер җиңәбез дигән иде. Дуслар, инде уен кызганнан кыза, үзебез дә кызып киттек, сез дә кызып киттегез, тамашачылар да аңлый башлаганнардыр. Әмма дә ләкин ничек кенә кызык булмасын, һәр нәрсәнең башы булган шикелле ахыры да була. Эх, командалар, мин сезгә барыгызга да баш иеп рәхмәтемне әйтәм. Тамашачыларыбыз да шулайдыр. Әмма дә ләкин соңгы дүртенче уен безне төгәлләп куйды, билгеләп куйды җиңүчеләребезне. Матурчиклар командасы җиңеп чыкты! Котлап алып кул чабыгыз әле. Yes, yes. Иха! Иха, менә хәзер әйтсәк тә була. Җиңәр өчен җибәрелгән Сбербанк онлайнга җибәрелгән. Ансын әйтмәскә кушкан иде. Үзенекен эшләде. Бөтен әйберне саттың, ха, кире җибәр кире. Илназ 500 сумга үзенең 5 балын бүләк итте командаларга дип әйтәсе килә. Әмма дә ләкин ул алай түгел. Аллага шөкер дип кенә әйтәсе килә, дуслар. Э, бүгенге уеныбызда рәхәт итеп, матур иттереп, сезгә ошагандыр дигән теләктә каласы килә. Матур позитив өчен, көчле энергия өчен уенчыларга рәхмәт һәм безнең яраткан тамашачыларыбызга чиксез рәхмәтебезне әйтеп, мин Рифат Зариф сезнең белән саубуллашам һәм киләсе атнада нәкъ сезнең белән нәкъ шушы урында бергәләшеп күрешербез. Безнең белән булыгыз, Татмуз ТВ каналында калыгыз, Җырлавы кино карагыз. Пока!